Бүген бездә олы бәйрәм дип башлана чираттагы котлау хатыбыз. Безнең өчен кадерле һәм хөрмәтле булган төпчек сеңлебез, апабыз Мөхәммәтдинова Зөһрә Шәрхмулла кызының олы юбилее 55 яшь тула. Сеңлебез 1965 елның 6 июнендә Илеш районының Югары Яркей авылында 5-нче бала булып дөньяга килә. Тормыш иптәше Илгиз Рәис улы белән бер ул, бер кыз тәрбияләп үстереп, югары белем биреп, олы тормыш юлына аяк бастыралар. Бүген алар 92 яшьлек әтиебезне тәрбиялиләр. Кода-кодагыйлары белән аралашып, дус булып, бердәм яшиләр. Кадерле без, син кадерле тормыш иптәшеңә, балаларыңа бәхет өләшүче изге затсың. Әтиеңә, әниеңә изгелекле бала, туганнарыңа җан атып торучы, киң күңелле, мәрхәмәтле, ярдәмчел, тырыш, уңган, күпләргә үрнәк, безгә терәк, хезмәттәшләреңә яхшы дус та син. Күркәм бәйрәмең уңайыннан бездәге бар җылылыкны, изге теләкләребезне җиткерәбез. Һәр вакытта шулай яшь, чибәр, уңган, сәламәт булып калуыңны телибез. Киләчәктә балаларыгызның сый-хөрмәтендә, тормыш иптәшең Илгиз белән тигезлектә, иминлектә безне сөендереп, бәхет шатлыкларга төренеп, тазалыкта, байлыкта яшәргә насип итсен Ходай. Чәчәкләргә тиңлибез без синең балкып торган нурлы йөзеңне. Ихлас күңелебездән тәбриклибез юбилеең белән без сине. Бик уңгансың, бик юмартсың, бар кешегә карата. Шуңа күрә барыбыз да сине бердәй ярата. Гомерләрнең кадерен белеп кенә, сәламәт бул, борчу хәсрәт күрмә, тормышларың торсын нурланып. Без бер агач җимешләре, без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлык бергә гомер үренә. Бармак арасына ит үсми ул, читләр генә безне чит итә. Бер-береңә терәк, кирәк булып, яшәүләргә җирдә ни җитә. Бәхеттә дә, кайгыда да кеше туганна килеп сыена. Исәнлектән аермасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Сине яратып, иң изге теләкләр белән Нефтекама шәһәреннән апаң Лилия, балалары Алсу, Алмаз, кияве Руслан, килене Луиза һәм оныклары Данил, Самир. Хөрмәтле Зөһрә Шәрхмулла кызы, без дә сезне туганнарыгызның җылы эчтәлекле котлау юлларына кушылып, матур гомер бәйрәмегез белән тәбриклибез. Сезгә таң җилләренең җылысын, көннәрнең яктысын, гомернең бәхетлесен, дөньяның бар шатлык куанычларын телибез. Тәнегез сәламәт булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Туганнарыгыз белән һәрчак шөкердәшеп яшәргә язсын. Бәйрәмегез котлы булсын. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы жырын
сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөйгелләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гел шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.